Эфирден алқылар вақты студияда Олсын Рейва исәмсіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Мүмкінліклер вақты. Әлмәт студенттары 2 миллионлық жеңу біле қайтты. Катнашканда біз борчылмадық. Техникум һәм укытучылар бізге һәр вакыт ярдәм ителәр. Йылдыз белән очраштылар. Светлана Устюгова, әлмәттә. Хор буенча осталыкларның арттыру һәм әлбәттә инде бу өлкәдә үз белгече булган кешеләрнең шәхесен яңадан ачу. Масса күләм зарядка һәм беренче йөзү. Әлмәт маршлары кышкы сезонны ачты. Қазіргі моментта кірер үшінде өз-өзіңі жеңерге керек. Өз-өзіңі жеңмәсәң, суға кіші кіре алмай қорқа. Бүгін ертен Әлмәт районында масса күләм юл транспорт хәләкәте булган. Түбән мактамада бір юлы 6 машина бәрелешкән. Бәхеткә үлемнәр юк. Җиңел шәттән җәрәхәтләре алган 2 кешегә ярдәм күрсәтелә. Алар өйгә кайтарып җибәрелә. Синоптиклар якын арада һава торышы үзгәрмәячәк дип вәгъдә итә. Кайбер районнарда туман, бозлавык булырга мөмкин. Юлларда сак булыгыз. Түбән Новгородта беренчеләр хәрәкәтенең большая перемена. Озын тәнәфес исемле флагман проектының 6-нчы сезонына нәтиҗә ясадылар. Җиңүчеләр арасында Әлмәт политехник техникумы студентлары да бар. Балалар лаеклы нәтиҗә күрсәтеп 2 миллион 400 мең сумлык сертификатка ия була. Проектларны яклаганда нинди авырлыклар туды һәм җиңү авыр бирелдеме? Бу сорауларга җаваплар киләсе минутларда. Я вот участвую первый раз, мне очень понравилось то, что вы с нами поехали как сопровождающие. Якты һәм җылы хатирәләр һаман әле күңелне җылыта ди студентлар. Бу сезонның төп темасы хыялдан казанышларга. 5 көн дәвамында Россиянең 63 төбәгеннән көллият һәм техникумнарның 600 максатчан студенты төрле юнәлешләр буенча үз проектларын тәкъдим итә. Кейс биремнәрен чишәләр һәм лидерлык сыйфатларын күрсәтәләр. Студентларның тырыш хезмәте нәтиҗәләрен бирә дә. Җиңүдә укытучыларның, остазларның һәм техникумның ярдәме дә зур роль уйный дип ассызыклый студентлар. Я чувствовала на самом деле безумную поддержку. Мин чынлыкта безнең техникумның зур ярдәмен тойдым. Безне финалга кадәр дә, ярым финалда да, дистанцион этапта да хуплап, хәлләребезне белеп тордылар. Остазларыбызга, педагогларыбызга зур рәхмәт. Мондый җиңү әлбәттә уртак эш нәтиҗәсе. Курку хиссе юк иде. Барыбыз да җиңүчеләр булуыбызга ышанып башкардык кейсларны. То, что мы все уже победители. 10 студент арасында җиңүче һәм 7 призер. Шулай ук команда трегі нәтиҗәләре буенча Club Media исемле техникум проекты 20 иң яхшы белем бирү оешмалары исемлегенә керә. Алар проектны гамәлгә ашыруга 2 миллион сум акча ота. Командада 4 кеше. Чарада техникумда медиа студия гамәлгә ашыру проектын эшлиләр. Аларның берсе Элина Хакимуллина. Безгә рольләрне дөрес бүлү булышты ди кыз. Катнашканда біз борчылмадық. Техникум һәм укытучылар бізге һәр вакыт ярдәм ителәр. Без команда белән чыгыш ясадык. Безнең результат белән довольны. Әлмәт политехник техникум студентлары хәтта каты конкуренциядә дә югарылыкка ирешә алуларын исбатлый. Һәм бу җиңү белән генә туктап калырга җыенмый. Инде бүгеннән үк алар 7-нче сезонга әзерлекне башлаган. Самая большая ошибка, когда кто-то думает, что на большой Проект старт алгач кына аңа әзерләнә башларга кирәк дип уйлаучылар бик каты ялгышалар. Җиңү алай бирелми. Большая переменада студентлар яхшы чыгыш ясасын өчен аларның компетенцияләрен даими үстереп торырга кирәк. Төрле бәйге, конференция, ярышларда катнашып тору мөһим. Әзерлекне бит телдән аңлатмыйлар. Яхшы әзерлек практика аша гына бирелә. Без әле 6-нчы сезонның искиткеч матур тәмамлануыннан ләззәтләнергә өлгермичә, инде 7-нче сезонга әзерләнүне башладык. Прекрасным феерическим завершением 6-го сезона мы уже пошли в 7-й сезон. Алга таба откан акчаларны студентлар белем алуга яки үз проектларын эшләтеп җибәрүгә юнәлтә ала.
Әлмәт студентлары бар яктан да актив. Моның өчен тиешле мөмкинлекләрнең булуы куандыра. Фәрит Яруллин исемендәге музыка көллиятендә дә Йолдыз белән очрашу проекты кысаларында Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе һәм Казан православие дини семинариясе доценты Светлана Устюгова белән очрашу булды. Бүгінгі очрашуга килгән балалар әле генә музыка дөньясына тәүге адымнарын атлыйлар һәм алар барысы да хор белән җырлаучылар. Ә биредәге очрашуның максаты хор буенча осталыкларны арттыру һәм әлбәттә инде бу өлкәдә үз белгече булган кешеләрнең шәхесен яңадан ачу. Светлана Устюгова Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе, Казан православие дини семинариясе доценты. Тумышы белән Дмитриевград каласыннан. Очрашу барышында ул күбрәк хор өчен ничек җырлар сайлануы, балалар һәм яшьләр белән эшләгәндә нинди алымнар куллануы хакында сөйләде. Аның фикеренчә, коллектив башкару ул осталар өчен дә, һәвәскәрләр өчен дә файдалы. Иң беренче чиратта кеше сулый. Димәк, сәламәтлеген ныгытуга таба атлый ди остаз. Когда мы поем, когда мы делимся радостью, обмениваемся эмоциями. Җырлаганда без энергия алышабыз. Кайгырганда да, шатланганда да җырлау ул безнең геннарда. Ә инде җиргәрәк төшеп карасак, җырлаган вакытта без сулыйбыз, ә бу организмга җан кертә. Ну, а если говорить о таких более приземленных вещах, то пение – это очень мощный инструмент оздоравливания организма, как духовного, так и физического. Потому что человек, который поет, он начинает дышать. Когда человек начинает дышать, у него оживает организм. Хезмәттәше белән аралашып остаханәләрдә катнашу өчен Елена Егорова Чистайдан махсус килгән. После этого, как пишется на брамше, ты имеешь право выйти к хору и начать что-то хору предлагать. Такие встречи однозначно нужны, потому что дирижеры... Монда очрашулар бик кирәк, бик коммуникатив булган дирижерлар өчен бу тәҗрибә уртаклашу бит. Остахана вакытында спикерны тыңлап, үземнең тәҗрибәмне тулыландырырмын дип уйлыйм. Такую большую аудиторию, как сегодня. И насколько я понимаю, сейчас будут уже у нас творческие классы, и Светлана Васильевна будет с ними работать. Тоже очень хочется посмотреть ее методы работы, приемы, как она будет использовать свои знания и согласовывать со своими знаниями и умениями, которые у меня уже тоже наработаны. Монда очрашуларда музыка һәм сәнгать мәктәпләре укучыларыннан да теләгән һәркем катнаша ала ди оештыручылар. Ләтифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә Ярослав Гашикның әдәби мемориаль музеенда керамик тарихлар дип исемләнгән уникаль күргәзмә ачылды. Анда укытучы Рөстәм Хәбировның иҗади эшләре, автор керамикасы, графикасы һәм акварельләре тәкъдим ителгән. Тулырак Айсылу Миңнебаева сөйләр. Балалар сәнгать мәктәбе иҗади кешеләргә бик бай. Аларның эшләре, картиналары Ярослав Гашик музеенда куелган. Керамик тарихлар күргәзмәсен әлеге мәктәп педагогы Рөстәм Хәбиров оештырган. Здесь представлено около 30 работ. Биредә 30 эш куелган. Бу керамика һәм балалар белән ясалган сыннар, рәсемнәр, барлык иҗади эшләр минем авторлык стиле буенча башкарылган. Виктория Борисова күргәзмәгә үзенең русалочка рәсем панносын алып килгән. Анда ул һәр детальне ассызыклап эшкәртеп төшергән. Әкәм-төкәм су җанварлары кабырчыкларын Кара диңгез буенда үзе җыйган. Шулар белән картина итеп су анасын төшергән. Панно русалочка. Русалка эшен озак уйлап, детальләрен җентекләп, сайлап алып эшләдем. Нәзберек эш. Мин диңгезне яратам. Кабырчыклар мине илһамландыра. Балачакта русалка мультфильмын карап үстем. Менә шуннан бу идея барлыкка килде дә. Шушындый композиция килеп чыкты. Күргәзмәдә узган еллардагы мәктәпне тәмамлаучылар да катнашты. Алар да бирегә үзләренең сәнгать әсәрләрен алып килгән. Очрашу җылы атмосферада узды. Күргәзмә кунаклары чүлмәкче һөнәренә бәйле күп кенә нәрсәләр белделәр. Балчыктан ясалган сыбызгының сызгыру тавышларын тыңладылар. Аларның авторы җитештерүчесе шулай ук Рөстәм Хәбиров.
Я вообще являюсь мастером. Мин сыбызгы ясаучы. Мин бу һөнәрне яңадан торгызам, һәм аны балаларга өйрәтәм. Балаларга бик ошый. Керамик тарихлар, картиналар күргәзмәсе декабрь уртасына кадәр эшләячәк. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 24 ноябрь бүтән дөнья морж көне буларак билгеләп үтелде. Бу көнне салкын суда чыныгучылар үз һөнәри бәйрәмнәре дип саный. Аларның саны елдан-ел арта дип билгели рәсми статистика. Аларны боз да, җил дә, түбән температурада туктата алмый. Әлмәттәге Айсберг клубы бу көнне яңа гаилә әгъзалары белән тулланды. Бу хакта тулырак Алия Муратова сюжетында. Сегодня те, кто дрожал от зимних сосулек, станут железными моржами. Бәйрәмнең иң дулкынландыргыч мизгеле тантаналы рәвештә салкын суда чыныгуны үз итүчеләр гаиләсенә багышлау. Быел Айсбергка яңа кушылучылар өчен бу адым үз-үзеңне җиңү һәм чыныгу дөньясында беренче адым. Клубта бу традиция ел саен саклана һәм ул һәрбер өчен аерым хатирә булып кала. Волшебный трезубец, теперь вы считаетесь моржами. Айсберг клубы Әлмәттә инде 50 ел гамәлдә. Аңа районыбызның мактаулы гражданины Михаил Землянов нигез сала. Башкаларга үзе үрнәк күрсәтеп, ул шәһәрдә чыныгу хәрәкәтен популярлаштыра, кешеләрне берләштерә. Михаил Егоровичның эшен дәвам итүчеләр күп. Һәр бәйрәмдә аны хөрмәт белән искә алалар. Мы не были знакомы, да, но вот... Без таныш түгел идек, әмма күргәнебезчә Михаил Егорович бу клубны булдырырга төп өлеш керткән. Клубка шул кадәр уңай, сәламәт кешеләрне җәлеп иткән. Клубта энергетика бик уңай. Привлечь столько людей в сам клуб, то есть столько людей позитивных, здравомыслящих, здоровых, то есть это очень даже как сказать, так, энергетика очень позитивная в клубе. Айсбергта еллар буе чыныгып килүче гаиләләр дә күп. Шуларның берсе Габдрахмановлар. Алар өчен салкын су гаилә традициясе, ә клуб фикердәшләреңне табу урыны. Моржевание я пришла 3 года назад. Моржлар клубына мин 3 ел элек килдем. Бу минем өчен бик куркыныч һәм аңлаешсыз халәт иде. Тик мин бүтән куркуымны җиңеп, беренче тапкыр суга кергәч, миңа моның белән шөгыльләнергә кирәкми дип уйладым. Тик Айсберг клубында мине бик җылы каршы алдылар. Этим заниматься не стоит, но в клубе Айсберг меня встретили очень тепло, радужно. Альбинаның бу адымы иң беренче булып Рөстәм Рифатович хуплый. Башта гаилә өчен, соңрак үзенең күңел халәкәте өчен дә салкын суда чыныгуга тартыла. Минем 3 малай, 15 яшь, 13 яшь и менә бәләкәйне минем 7 яшь. Алар бәләкәйне минем белән йөри. Ну, айга бер булса да минем белән килә. Ну, алар инде алар ничек дип әйтим, вакытлары да юк, бик спорт белән шөгыльләнәләр. Вакытлары җитми, вакытлары. Ну, хотя бы bir кварталга булса да килеп, кыйнап китәләр. 2, 1. Диана, давай! Маржин вперед! Габдрахмановлар өчен чыныгу ел әйләнәсе дәвам иткән гадәт. Җәй Урсалай чишмәсендә су керәләр, кышын бозлы суга чумалар. Кеше салкыннан түгел, ә үз эчендәге шик-шөбһәттән туңа диялар. Үз-үзеңне җиңү кирәк. Ул һәр вакыт үз-үзеңне менә хәзерге моментта керер өчен дә үз-үзеңне җиңәргә кирәк. Үз-үзеңне җиңмәсәң, суга кеше керәлми, курка. Сразу гына була торган, килергә һәм үз-үзеңне җиңәргә кирәк. Бозлы суда чумганнан соң бәйрәм җылы атмосферада дәвам итә. Шәй, гитарага кушылып җырлау бу бердәмлекне дә арттыра. Күпләр әйтүенчә, нәкъ менә шундый мөхит Айсбергны клубтан да бигрәк гаилә итеп күрсәтә. Морж көне көч турында түгел, рух турында да. Айсберг клубы елдан-ел үсә. Михаил Егорович Землянов башланган эшне дәвам итә. Һәм кешеләрне саулы, көчле тормышка илһамландыра. Бүгенге бәйрәм моның ачык дәлиле. Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда Данияр Мөхитов истәлегенә волейбол буенча турнир узды. Чарада район җитәкчеләре, мәктәп директорлары, укытучылар, Данияр Мөхитовның тормыш иптәше, туганнары катнашты. Истәлекле очрашу хакында тулырак Илмира Шәрифуллина сюжетында. Данияр Мөхитов физик мөмкинлекләре чикле балалар мәктәбендә 5 ел директор булып эшли. Шул дәврдә үзен үрнәк җитәкче, балаларны яратучы укытучы буларак таныта. 2015 елда безнең мәктәпкә килде.
ул кыска вакыт ичендә күп эшләр башкарды, шушы мәктәпне матурлап, җиһазлап, шушындый условиялар ясап балаларга. Без бик менә шатланып бүгенге көндә эшлибез. Көндә бездән истә ул. Район башлыгы Марсель Шайдуллин ярышларны ачып Данияр Мөхитовның тырыш, җаваплы балалар, ата-аналар һәм укытучылар арасында зур ихтирам казанган җитәкче икәнен билгеләп узды. Ул геройларча һәлак булды, кешеләр коткарып, шундый 5 еллык, шундый фаҗига булды. Ул инде бөтен кешене коткаргач кына үзе чыга алмады судан. Батып үлде. Ул геройларча һәлак булды. Шуңа күрә без аны беркайчан да онытмыйбыз. Аңа бик зур рәхмәт барысы өчен. Чарада Данияр Мөхитовның дуслары да катнашып, аның турында истәлекләрне яңарттылар. Минем балачак дустым, без аның белән бергә институтта, бер группада укыдык, бергә тордык, студент елларын бик матур уздырдык, һәр вакыт ярдәмчел иде, бик тә сәләтле иде. Ул мандолинада, балалайкада уйныйдыр, бик оста бийдер. Абыйлары арасында иң актив ул иде. Менә һәм безгә ул шул яктан да үрнәк булды. Хәтта менә яңадан әле ул мәктәптә укытканда да агач эшен бик оста башкара иде. Агачтан төрле кораллар ясыйдыр. Очрашуда Данияр Җәмил улының тормыш иптәше Әлфия Мөхитова да катнашып, якын кешесен искә алганнары, онытмаганнары өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Волейбол турнирында район хакимияте, мәгариф бүлеге һәм ветераннар командалары ярышты. Аларның барысы да кайчандыр мәрхүмне якыннан белгән. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Ихсанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.